Кешеләр, без сезгә барабыз һәм без бу юлысы 5-нче Кама елга авылына кояш алып килдек. Хәтерләсәгез, узган чыгарылыштагы әлеге авыл буенча сәяхәтебезне башлап җибәргән идек. Җәйнең кыл уртасы димәк, умартачыларның да иң кызу вакытлары. Мин бүген умартачылык серләрен белер өчен Кама елганың иң булган уңган умартачысы янына кунакка килдем. Исәннәрмсез, ничек хәлләрегез? Бәт безне хәлләр. Воскресенье, сәгать иртәнге 8, нормальный кешеләр йоклый, ә без Тимур белән съемкаларга килдек. Һәм без хәзер Тимурны киендерәбез. Безнең озак сөйләп торга хәзер вакыт юк. Мин бик куркып кына хәзер камерага яздырам. Иң беренче монда экипировка. Шуңа күрә без тиз генә үз киемнәрне салып, нинди кием дип атала бу Мисхат абый? Умартачының битлеген киябез. Башладык. Эй, Мисхат абый бүлмәсенә киргәле. Бу сезнең кабинет инде, Мисхат абый. Иң беренче умарта бу эше булу өчен үзеңнең кулыңдан усталык кирәк. Бу усталык нәрсә дип атала? Или плотник, или столяр. Шулай булмаганда умарта белән монтажны кирәк. Бу безнең нинди инструмент? Бу безнең күрек дип атала. Күрек? Күрек, дыма, урысча әйткәндә дымар була. Кортларны куркыта торган. Димәк, кортлар куркалар иң элек шушның түтүннән. Они пришли ко мне. Они сели. Бу нәрсә дип атала? Бу инде җылыткыч дип атала. Җылыткыч. Монда инде беренче мәртәбә ачканда, менә хәзер без магазинга керәбез. Магазинда менә кортларның барсының да эшләрен күрәбез. Балның өлгергәнен белү өчен менә шушыны печатли башлый. Менә монда ап-пак печат була. Мисхат абый, күпме инде сез шөгыльләнәсез менә умарта белән? 2003 елны пенсиягә чыкканнан соң менә шөгыльләнә башладым. Минем стажым укыган белемем юк, әмма ләкин тырышлыгым белән менә шушы дәрәҗәгә килеп җиттек. Хәзер сезгә телевизор аша инде умарталар мәңге барып җитмәй. Бик куркыныч. Biz хәзер бу уяны ябабыз һәм башка уяда бал туган юк микән карыйбыз. Мишел күрек тотып торудан башка менә бер нәрсә дә эшли алмыйм. Как вы видите. Бер-ике көн менә тагын кояш чыкса, турса, 3 көннән бал аертырга төшәм ди Мисхат абый. Как-то так. Хәзер мин үзем самостоятельно бер рамны алып карыйм. Менә пайдалы байлык. Карагыз. Менә бер уяда 1 миллион бал корты булырга мөмкинме? Иң яхшы умартада 50-60 мең корт дип әйтелә китапта. Мин һәм менә монсы миңа күңелемә әйбәтрәк ятты. Мисхат абый белән без аны хәзер куябыз. Куйыргаймы? Ничек куйым? Хәзер без аны аертырга китәбез, ашап карарга. Следующий процессны хәзер дә күрә аласыз. Мисхат абый белән традицион селфи, фото. Менә балның умарта кортының шагуы сез инде ияләшеп беткәндер, файдалы диләр, дөресме ул? Безнең өчен файдалыдыр инде. Гомерне озын айта бит. Умартачыларның гомерләре озын була, шул бал корты чакканга да. Мисхат абый, сер булмаса әйтегез әле, сезгә ничә яшь? Менә 81 яшь белән бара. Субханалла. Менә Мисхат абыйга 81 яшь. Егетләр кебек әле 60-70 яшьтән дә күбрәк биреп булмый. Моны сез үзегез ясадыгызмы, Мисхат абый? Юк, бу кибеттә сатыла кызым. Моны өчлесе дә була, аның электрический дә була. Бу минем үземнең белән сатып алынган. Бу минем өчле. Механический. Димәк, менә монда балны кәрәзне ничек тутыралар? Кәрәзләрне менә әйтеп. Һәм менә моны тизлек белән әйләндергәндә бал центрабирный сила белән читкә корпуска ябышып,
Менә моннан агып төшә инде. Торжественный момент. Мин хәзер быел беренче тапкыр яңа гына менә кәрәздән чыккан балны кабып караячакмын. Бөтен кул балда. Тагын бер генә кисәк нисхатавый. Тимур, хочешь? Ты тоже хочешь? Да. Я что, просто так вот делал, что ли? Давай снимай шапку. Айда, пробуй. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Құрт бит ул Аллаһ Тәгаладан җибәрелгән, самый безнең өчен файдалы җибәрелгән. Менә шулай димез хатабый. Құрт Аллаһ Тәгалә тарафыннан кешелек өчен бирелгән иң зур байлык һәм дару сихәт. Камыйлга 5000 авылы уңган булган кул осталарына бик бай һәм шундый бер кеше янына без кунакка килдек. Нәхи апа Хуҗа Әхмәтова бик күп еллар тегүче булып эшләгән. Инде лаеклы ялда булса да, әле дә бөтен районны, авылны матур күлмәкләр белән тәэмин итеп тора. Тегү осталыгын, тегү серләрен беләсем килде. Һәм аның янына кунакка килдек. Киттек. Исәнмесез Нәхи апа? Исәнмесез, әйбәт Килеп җиттек. Без сезнең турында бик күп мактау сүзләре ишеттек. Сез иң булган уңган тегүчләрнең берсе диделәр. Мине тегү серләренә өйрәтерсез микән? Белмим шулай. Нәхи апа, утырып теккәнем юк дип басып тегәм. Менә мин беренче тапкыр күрәм шундый тегүче. Нәхи апа, Аверлыкта утырып текмим. Аха, бу безнең димәк аверлык. Мин инде күз алдыма китерә идем тегүчләрнең зур цехтыр дип. Бәләкәй генә ир, өстәл, тегү машинасы. Һәм шуның белән битте. Ничә ел тегәсез инде? Мин 35 ел тегүдә эшләдем. Кичкенәдән бирле хыяллана идем тегәргә. Монда безнең укыганда домоводство дәресе бар иде. Бездә шунда Рөкыя апа безне тегәргә өйрәтә иде. Укуны бетергәннән соң 1 ел укыдым, 35 ел тектем. 35 ел. Хәзер Хәзердә тегән возможность булганда тегәм. Бу машинага приоритет 40 елдан артык бу оверложить итә торган, ягъни тукмаларның кырыйларын эшкәртә торган бик тә приоритет, кыйммәтле ул вакыт өчен хәзердә алар эшсез түгел. Хәзердә кыйммәтле. Натуральный, достойный, качественный тегү машинасы. Без хәзер оверложить итү серләренә өйрәнәбез. Ниндидер 5 минут һәм менә шундый матур яулык иясе булдым. Бер постельный бельены тегер өчен күпме вакыт китә? Сәгать ярымнар үтә торгандыр, потому что мин әгәр дә тегеп отырсам, аны бит гел аның өстендә генә утырам, соң башка эшләр дә бар. Нәхи апа, осташ тегүче булсын өчен нинди мөнәсәбәткә ия булырга тиешсең кеше? Безне заведующий эшләгәндә әйтә иде, врач белән тегүчегә талант кирәк. Әгәр дә синең теләгең юк икән, ул ни килеп чыкмаячак. Ну, для первого раза Нәхи апа әйткәндәй пойдет. Нәхи апа, мин инде 5 мунчага килгәндә үк үземә шундый максат биргән идем. Ни өчен соң сезнең авыл 5 мунча дип атала? Әйтеп китегез инде. Моны белмичә китеп бараммы мин авылдан? Элек үзем мин ишетүем буенча элек аучылар килгәннәр, урнашканнар монда. Ниндидер су буена инанда. Үзләренә торырга 5 үй салганнар кичкенә генә һәрберсе. Мунча кадәр генә. Шуңа күрә инде 5 мунча дигән исем биргәннәр авылга. Шулай дип ишетүем буенча. Без ул бит инде ничә еллар элек ул. Легенданың асылына төшендек. Бик зур рәхмәт Нәхи апа. Тагын күрешергә насип булсын. Менә шундый алар 5 мунчалар безне кунак иткән һәр кемгә чын күңелдән рәхмәтебезне белдерәбез. Инде килгәсе чыгарылышта кайсы авылда кунакта булачагыбызны сез безнең тапшыруны карап белерсез. Мин Филүзә Әхмәдуллина сезнең һәр барчагызга да исәнлек, саулык телим, җәйләрегез күңелле үтсен. Сау булыгыз. Нормальный кеше йоклый бу вакытта. Мин үзем белән носки йөртәм. Тормыш бит ул ни булмас. Запас носки һәр вакыт сумкада бар. Уңган стасы чакты дим.